barakış kıl yağmur bulutlarına öğrendiler. Batış jil itübesi salonların tuzlukta tirekler yaş butakların jerge şaplayıp zarlanışkansından şallaşa başladılar. Havaga kubbeler yürüşüp türlü appak şıdır çeşekleri işte. Onları Birinchisidan men buta ko'ngildan bizning do'stlarimizni G'alaskar Kamol ismidagi Akademiya drama teatrining ijodiy kollektivi Farid Arafatchi yetaklagan kollektivni buta ko'ngildan salomlayim kelar. Любой театральный режиссер знает, для того, чтобы прозаическое произведение уместить в спектакль, необходимо взять главную мысль. И мне кажется, что Фариду Рафкатовичу это как раз-таки удалось, тем более он соединил два романа. Вот даже стыков между двумя романами мы здесь не увидели. Настолько логично все выстроено. Бүгінгі спектакль турасында мен шуны айтар едім. Мен көптен бұндай әзір, үлгерген, бүте яклапта ижади һәм нәфис спектакльдә күргәнем юк. Көптән инде. Безнең сәхнәләренә Зөләйха Күдәрнаса спектакле, үз вакытында Исрафилов куйган спектакльләр, үдем уйнаган спектакльләр. Но был спектакльдә ижади алымдар бөтенләй яңгыса. Мин шуга куандым. Я нахожусь под большим впечатлением, мне даже сейчас очень трудно найти какие-то слова для того, чтобы выразить свое восхищение театром, труппой, естественно, его постановочной командой. Камал театры бүгін өзінің ижади жолында зор биікlikтерге ынтыла. Яңы кеңліктер аса. Халық сәхнәләр бик күп, ләкин бұл не өчен генә түгел, тулайым күп булсын өчен генә түгел. Һәрберсе үзенең ижади һәм мәгънәле ролен алып бара. Һәрберсе. Уларның коллективтың зур булуы ул мәсьәләнең зур булуын күтәрә. Бұл мин әйтер идем, ябай гына спектакль түгел, бұл татар халкының ижади полотносы. Заман, вакыт, менә барысы ла бергә тупланган. Рәхмәт. Бик зур уңышлы спектакль.